2019 жылда республикабызда 12 милли проект тұрмышқа ашырыла. Муслимде милли проектлар кысаларында 6 юнәлеште: мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау, демография, экология, имин һәм сыйфатлы юллар юнәлешендә эш башкарыла. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, республикада милли проектларны гамәлгә ашыруда контроль группасы җитәкчесе Татьяна Ларионова Муслимде милли проектлар буенча эшчәнлекне уңай бәяләде. Муслимова, во-первых, очень изменилась. Вот то, что стало очень красиво, очень уютно, очень добротно, с заботой о людях, это видно сразу невооруженным глазом, это, конечно, очень радует, и я просто искренне приветствую жителей и района, и города, потому что это вот жить в таких условиях просто действительно замечательно. Демография милли проекты җирлегебез өчен зур әһәмияткә ия. Әлеге проектның мөһим юнәлешләреннән берсе пенсия алды яшендәге гражданнарга өстәмә һөнәри белем бирү. Бүгенге көндә район үзәк хастаханәсендә эшләүче 3 хезмәткәр шушы юнәлештә өстәмә белем алган. Бүген алар яңа һөнәрләре буенча нәтиҗәле эшлиләр. Татарстан Республикасында милли проектлар кысаларында эшләп килүче демография проекты миңа өстәмә һөнәр үзләштерергә ярдәм итте. Мин массажистка һөнәре алдым һәм 5 ел шушы юнәлештә эшләү мөмкинлеге бирде. Дәүләтебезгә зур рәхмәт. Демография милли проекты кысаларында районыбызга бирелгән ладылар гус машинасы да нәтиҗәле хезмәт күрсәтә. Бүген 65 яшьтән өлкән ялгыз яшәүче гражданнарны хастаханәгә, медицина тикшерү үтәргә махсус машина алып килә. Әлеге машина белән аз хәрәкәтләнүче, коляска яисә ходунки ярдәмендә генә йөрүчеләрне транспортировкалауда уңайлы. Автомобиль өлкәннәрне йөртү өчен махсус җиһазландырылган. Сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгәннәр өчен кирәкле аппаратлар да куелган. Исәнсептән килдек. Дик әйбәт барышлар, барысында карайлар, рәхмәт яусын. Спорт тормыш нормасы проекты да демография милли проекты кысаларында тормышка ашырыла. Муслимыбызда спорт сөючеләр өчен тагын бер мөмкинлек артачак. ГТО нормативларын тапшыру һәм аңа әзерләнү өчен мәйданчык ясалачак. Мәдәният милли проекты кысаларында Татбүләр авылы мәдәният йорты ремонтланды. Әлеге мәдәният йорты 1975 елда сафка баскан. Шуннан бирле бинада зур ремонт эшләре башкарылмаган. Biz bu künni nıgıtıp küttük. İng birinci bizge remontna mart ayında tübe alıştırıdan başlap gittiler. Biz şatlanıp gün sayın remontlaşılar bilen yürüdük. Terezelerini matırtıp koydular, ışıklarını koydular. Umumen bütün medeniyet yurtubuzna gül bakşağa eğlendiler. Biz bugünkü günge için şatbız. Bütün yetekçilerge, bütün bizden medeniyet yurtunda işe yürüyüşe medeniyet hizmetkarlarına kimlerden kulu diyen bütün şeyler biz bek rahmetli. Җирлегебездә мәгариф милли проекты да нәтиҗәле эшләп килә. Әлеге проект кысаларында Муслим лицейында, Габдулла Тукай исемендәге Муслим урта мәктәбендә һәм Муслим гимназиясында технология, информатика, тормыш иминлеге нигезләре кабинетлары яңадан ясала. Кабинетларга яңа җиһазлар да кайта. Гимназияда үсеш ноктасы проекты кысаларында 3 кабинет булдырылды. Алар ОБЖ, технология, информатика кабинетлары, педагогларыбыз әлеге проект буенча курсларда булып кайттылар, үзләренең белемнәрен тагын да тулыландырдылар. Шушы комплекс ярдәмендә иң беренче чиратта инде Акбурдан башка инде язырга, сөртергә, зурайтырга һәм инде турыдан-туры интернет челтәре аша эшләргә ярдәм итә. Шушы интернет челтәреннән алган информация белән без турыдан-туры эшли алабыз, үзгәртә алабыз. Biz indi interaktiv rəvişdə internet çətərlərinə kirə alabız, şulay biz anda variantlar işləyibіз. Bizə egzaminlər hazırlanığı tağın da jingirək. Həm var mümkünlüklər də tuduruldu. Biz bunun üçün bik rəhmətli. Həm точка роста проекты bizə tağın da үсергə mümkünlüklər verdi. Бүген республика күләмендә һәм федераль дәрәҗәдә эшләүче милли проектлар мәгариф тармагында гына түгел, мәдәният, сәламәтлек саклау, юллар төзелеше юнәлешендә дә нәтиҗәле эшли. Булар барысы да җирлекләрдә яшәүчеләрнең тормыш-көнкүрешен яхшырту, заманча уңайлыклар тудыруны максат итеп куя. Республикабыз җирлегебез кунакларында мөмкинлекләрнең һәм уңайлыкларның күп булуына, гомумән матур төбәктә яшәүебезгә соклануларын белдерәләр. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Муслим телевидениесе.